Яңаусы авылында гомер кичерүче бу гаиләнең ишек алдында аяк басарлык урын юк. Яныңнан йөгереп тавык чебешләре дә үтә, аякка назланып песи балалары сырпалана. Шунда ук кечкенә дуңгыз балалары да сарык бәрәннәре чимченеп йөри. Түрдәге сарай корылмалар янында бозау, үгезләр иренеп кенә салам күши. Кыскасы җанлы хайваннар дөньясы. Үзебез мал-туар асрап гомер итәбез инде. Шул 3 сыерыбыз бар. 5-6 сарыгыбыз бар, бозаулар, үгезләр. Менә дальше больше хөкүмәт булышлыгы итә торган программа бар дип ишеттек. Шуңа кысылып 8 сыер итәргә исәп бар иде. Романовларның мини-фермаларында 3 баш сыер, 5 үгез, бозау, 11 сарык, 25 баш дуңгыз, от, 50дән артык тавык чебешләре, 2 дистә индаутклары бар. Гаилә башлыгы маллар өчен 2 торак җиткергән. Мал-туар кашкортлар өчен авыл уңганнары 30 рулон печән, 50 рулон салам, 30 тонна фураж, 10 тонна бодай әзерләгән. Азыкны үзләренең Владимировец трактор белән ташыйлар. Малларга азыкны без үзебезнең җирлектәге фермер Рафил Нурдиновның крестьян фермер хуҗалыгыннан пой җирләре хисабына сатып алабыз диләр алар. Безнең өчен отышлы дип шотлыйбыз инде. Шул мал белән бара безнең бөтен дөньябыз. Ир карамаганда диярсең. Без аны кул астында эшлибез. Менә малларга азык запасын кайлардан чык туплыйсыз? Азык запасы төрлечә инде. Акчалата сатып алабыз инде. Эшләгән зарплатага да алабыз кайбер чагында. Валерина сыерларны кул белән сава әлегә. Алга таба сыерлар санын арттыра калганда, махсус җайлама сатып алырга телиләр. Савып алынган сөтне тапшыруны кулай дип уйламыйлар. Сөтне дуңгыз балаларына чертәләр. Коймагын, майын, сөтен катыгын ясыйлар. Бу йортта балалар өлкән буынны хөрмәт итеп, эштә чыныгып үсә. Авыл баласы гомергә тырыш, ныклы чыдан булды. Бер генә эштән дә куркып тормады. Бу хезмәт тәрбиясе. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.